Әлхәмдүлилләһ, әлхәмдүлилләһ, әлхәмдүлилләһи раббил аләмин. Вассалату вассаламу аля расул Мухаммадин ва аля алихи ва сахбихи әҗмаин. Бөтен галәмнәрне юктан бар кылып, безләрне тәрбияләп, ризыкландыручы, яшәтүче, көн саен үзенең безнең өчен генә шушы кояшын чыгаручы, төннәрендә күңелләребезгә ял биреп, әлхәмдүлилләһ, шушы аен калкытучы, гомер бирүче, вакыты җиткәч, беребездән дә сорап тормый, син яшьме, картмы, үз хозурына алучы Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә шушы җомга көннәрендә күңел түрләрдән чыккан хәмд сәнәләр, мактау шәрифәләр барчасы да бер үзенә генә ирешеп торса иде. Амин. Әлбәттә инде Аллаһ Тәгаләгә мактаудан булганнан соң икенчесе безнең өчен яраткан пәйгамбәребез, үрнәк булган пәйгамбәребез, ахыргы пәйгамбәребез, кайсы үз җилкәсендә 23 ел буена Аллаһ Тәгаләдән килгән әманәтне күтәреп, безгә тапшырып калдырды. Әлхәмдүлилләһ, инде пәйгамбәребезгә Мухаммад саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә күңел түрләребездән чыккан салават шәрифәләребез, догаларыбыз ирешеп торсын. Инде шу һәм дә сезгә барчагызга да шушы Аллаһның йортына ниятләп килгән, Аллаһ Тәгалә разый миннән булсын дип килгән кардәшләрем, барчагызга да сезгә Аллаһ Тәгаләнең сәламе, рәхмәте һәм бәрәкәтләре булсын. Сәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Коръәндә җәмәгать минем өчен бигрәк тә якын бер сүрә бар. Мин ул сүрәне күп вакытларда укып һәм аның турында күбрәк фикер йөртеп йөрим. Һәм инде ул сүрә бик озын да түгел. Бик кыска сүрәләрнең берсе, ул да булса 3 аяттан торган Гасыр сүрәсе. Яки инде безнеңчә әйтсәк, Вакыт сүрәсе. Һәм инде, әлхәмдүлилләһ, бу бик кыска сүрә булса да, һәм ул бик әһәмиятле, һәм аның төбендә тирән мәгънә ята. Һәм инде, чыннан да, без аның турында әгәр дә фикерләсәк, бик озак фикерләргә туры килә һәм инде мәгънәсен аңласак, әлбәттә, Аллаһка якынаю турында, нәрсәдер эшләү турында, изгелекләр кылу турында без уйларга тиеш булабыз. Һәм инде бөек галимебез Әш-Шафи'i, әлхәмдүлилләһ, бу сүрә турында әйтә. Бу сүрә ди, әгәр дә кешеләргә шушы сүрә генә иңгән булса да, Коръәндә шушы җитәр иде ди. Башка сүрәләр иңмәсә дә, шушы кешелек тормышында яшәү өчен шушы сүрә дә җитәр иде ди. Аллаһ Тәгалә нәрсә әйтәсең бу сүрә турында Коръән-и Кәримдә? Әгъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Вәл гаср. Иннал инсана лафи хуср. Илля аллазина аману ва амилус салихати ва тавасау бил хакки ва тавасау бис сабр. Әлбәттә, Аллаһ субхана тәгалә иң беренче бу сүрәне ант белән башлый. Вәл гаср ди. Аллаһ Тәгалә әлбәттә мөһим нәрсәләр белән ант итә. Һәм инде бу сүрәдә дә, әлхәмдүлилләһ, бәлки иң ахыргы анты Аллаһ Тәгаләнең Коръәни Кәримдә, ул инде вакыт белән ант итеп әйтә, кешеләр өчен мөһим булган нәрсә турында вакыт белән Аллаһ Тәгалә ант итә. Әлбәттә, Аллаһ Тәгалә күп җирдә вәл фәҗр, вәд духа һәм башка бик күп атларны әйтә. Яки ниндидер билгеле вакытлар турында Аллаһ Тәгалә ант итә, мәсәлән, таң белән ди, духа вакыты белән ди, төн белән ди. Ә инде монда Вәл гаср сүрәсендә Аллаһ Тәгалә гомум алган вакыт белән ант итә. Гомум алган вакыт яки кешелек өчен иң мөһим булган нәрсәләрдән, әлбәттә, инде вакытның тормышта иң кирәк нәрсә икәнен. Һәм инде әгәр дә карасак, инде гарәп теле аңлатма сүзлегенә кереп карасак, гасара яки инде тәрҗемә ителә бер мәгънәсе сыгу яки инде выжимать русча әйтсәк, нәрсә, мәсәлән, нинди дә җиләк-җимешне алып, әгәр дә без сыксак, мәсәлән, әйтәләр бит, выжатый лимон дип, шулаймы? Әлхәмдүлилләһ, нәкъ шуның шикелле бер лимонны алып сыксак, әлхәмдүлилләһ, бу инде шушының согы чыгып, әй, шуның суы, шушы җиләк-җимешнең суы сыгып чыгылу, әлхәмдүлилләһ, моны әйтәләр инде, менә шушы сыгу дип. Икенчесе, әлбәттә, икенде вакыты намазы яки икенде вакыты турында килә мәгънәсе, яки инде икенде вакытын сез беләсез инде, ул кайчан? Кичкә табан авышкан вакыт, шулаймы? Әлхәмдүлилләһ, кешенең менә тормышы да менә шуның белән бәйле, яки чагыштырып әйтсәк, безнең менә шушы көн озын яшәешебез, әлхәмдүлилләһ, шушы үткән көнебез, ә инде менә шушы икенде белән ахшам арасы ул безнең калган тормышыбыз кебек кенә. Шуңа күрә дә күп кенә галимнәр чагыштырып менә шушы җиләк-җимешне сыгу, яки инде менә шушы синең тормышыңның агуы, яки шушы сокның агып китүе, һәм инде менә шушы җиләк-җимешнең сыгылган җиләк-җимешнең калуы, ул инде менә синең шундый халәттә, зәгыйфь халәттә синең инде вакытыңның әз калуы белән билге. Әлбәттә инде гасыр вакытын да алсак, әйтеп киттек, ул кичкә табан авышкан вакыт, кайсында инде синең тормышың бетеп бара, яки инде кичкә якынлаша, менә шушы көн озын яшәгән тормышың инде ул икендегә кадәр булган вакытың, ә икенде вакыты ул менә шушы кояш баюга барган вакыт, чагыштыралар инде, күп кенә галимнәр әйтә, убывающее время, үтеп бара торган вакыт. Аллаһ Тәгалә ант итә, үтә бара торган вакыт белән. Һәм инде мөрәҗәгать итә. Эй кешеләр, игътибарлы булыгыз, сезнең вакытыгыз үтеп бара. Бик игътибарлы бу вакытка карагыз дип Аллаһ Субхану Тәгалә безне кисәтә дә. Вакыт сүзе бик зур мәгънәгә ия һәм җир йөзендә барча нәрсәдән дә ул кыйммәтле. Кыйммәт. Аны алтынга да сатып алып булмый, аны сатып та булмый. Әлхәмдүлилләһ, һәм инде сатып алып та булмый. Менә әгәр дә яныма бер капчык алтын китереп куйсалар, һәм инде икенче ягына, әлбәттә, вакытны, билгеле вакытны куеп әйтсәләр, кайсысын аласың дип, әлбәттә, без алтын белән бер ни эшли алмыйбыз, чөнки әгәр синең вакытың бетсә, ул алтынның кирәге калмый. Ә вакыт иң мөһим, шулаймы? Мөһим һәм ул кеше өчен бик кирәкле. Һәм шушы вакытта син әллә нинди эшләр эшләргә мөмкинсең, изге гамәлләр кылырга мөмкинсең, әлхәмдүлилләһ. Инде тормышыңда иң кирәкле нәрсә ул җәмәгать вакытта инде. Һәм инде юкка гына кешеләр әйтми бит. Әйе, халык телендә дә бар, якутлар табыла вакыт белән ди. Вакыт табылмый якутлар белән ди. Әйе. Чөнки алтын мәрҗәннәр аларны вакыт белән табып була. Ә менә вакытны алтын мәрҗәннәр белән алып булмый. Шуңа күрә дә инде бу халык телендә шундый сүзләр, әйе, якутлар табыла вакыт белән, вакыт табылмый якутлар белән. Әйе, бабаларының да әйтеп калдырган иң бөек сүзләре бар. Иң үкенечле сүз вакыт үтте дигән сүз. Чыннан да кеше өчен иң мөһим нәрсә вакыт, һәм инде ул үткәч, әй, үтте инде вакыт, нәрсә эшлисең инде дип әйтәләр, шулаймы? Әлхәмдүлилләһ. Менә инде ул иң үкенечле сүз. Вакыт Аллаһ Тәгаләнең нигъмәте. Без кешеләр шушы нигъмәтне аңлап кына җиткермибез. Пәйгамбәребез бер хадисендә әйтә, ике нигъмәт бар ди. Кешеләрнең күбесе аларның кыйммәтен аңлап бетермиләр ди. Беренчесе, әлбәттә, ул саулык ди. Икенчесе вакыт нигъмәте ди. Әйе, димәк, вакытны юкка уздыру, вакытны исраф итү җәмәгать. Һәм без аның өчен әле җавап та бирәбез. Безне Аллаһ Субхана Тәгалә халык кылып шушы дөньяда вакыт белән чикләде. Тормышыбызны һәм шушы кызык вакыт, менә кызык бу тормыш шулаймы? Вакыт безгә бер кайчан да буйсынмый. Һәм тирә-юнебездә бар нәрсә дә безгә вакытның үтеп баруын кисәтеп тора. Әгәр дә, мәсәлән, хәзерге вакытта, утырган вакытта үзегезгә карасак, кайбер вакытта эшләребез бугырдап ала, шулаймы? Нәрсәне күрсәтә? Синең ашарга вакыт җиткәнен күрсәтә, шулаймы? Әлхәмдүлилләһ, чөнки вакытың иртә белән син чәй эчкәнсең, ашагансың, ләкин вакытың үтеп синең инде шушы ашау вакыты җитүен күрсәтеп ала. Аннары күрсәтә, мәсәлән, шушы Үскән чәчләребез, әйе, без парикмахерская чәч тарашка барып чәчләребезне алдырабыз, шулаймы? Вакыт үткәнен әйтеп тора. Вакытың үтте, чәчең үсеп китте, тырнакларың җитте, шулаймы? Битеңдәге җыерчыклар сиңа әйтә, вакытың, картлыгың җиткәнне, шулаймы? Агарган чәчләрең сиңа әйтеп тора, агарган сакалларың, барсы да вакытны тәнегез сезгә җиткерә. Үтеп бара, кардәшем, вакытың дип безгә һәрдаим әйтә. Кигән киемегез, әлбәттә, сезгә әйтеп тора. Менә шушы киемнәрегез, тәнегездән башка әле киемнәрегез дә җиткерә. Кигән аяк киемнәрегез искереп әйтә, әйе, син мине туздырдың бит инде вакытыңны шушында, дип, әйе. Һәм инде һәм эчкән суларыгыз, ашамлыкларыгыз, әгәр дә карасагыз, озак торса, бозыла, ул да вакытны әйтә безгә. Кыйммәтле алган машиналарыгыз, аларның да чыга, яңаралары барлыкка килә, алар да әйтәләр безгә. Торган йортларыгыз, андагы кадаклары җимерелә башлый, агачлары, ташлары төшә башлый. Бакчаларыгыз, малыгыз, балаларыгыз, барсы да сиңа әйтеп тора, вакыт үтә, вакыт үтә дип. Әйе. Шуңа күрә, җәмәгать, безнең тирә-юнебездәге һәм үзебездә булган нәрсәләр, хәтта, әлхәмдүлилләһ, үзебездә булган әгъзалар да безне һәрвакыт кисәтеп торалар. Вакыт үтә, кардәшем, дип. Тагын шунысы, син кем булуга карамастан да, син баймы, син фәкыйрьме, син җитәкчеме яки гади кешеме, яки ирме яки хатынмы, яшьме, картмы, алар өчен дә вакыт үтә. Бөтен кеше өчен дә. Вакыт, җәмәгать, безгә буйсынмый торган Аллаһның бер мәхлугы. Һади Такташ бабабыз да үзенең шигырендә болай ди: Яшьлек, гомерең кыска синең, шундый кыска булып тоела, кичен чәчәк аткан була, ә таңында, таңында коела. Яшьлекне шушы чәчәк белән чагыштырып нәрсә ди? Яшьлекнең бик кыска үтеп китүен күрсәтә, шулаймы? Әлхәмдүлилләһ, инде шушы биргән яшьлекнең дә, биргән урта яшьләрнең дә, олыгаюның да, картлыкның да үзеңдә булганда аның мөһимлеген күреп, шушыны Аллаһ юлында дөрес итеп куллану сезнең өстегездә бер бик зур җаваплылык булып тора, кардәшләрем. Без бит, дусларым, тормыш юлында. Яшьләребез олыгая, олылар картая, картлар агач атларына атларын иярлиләр. Дөнья йөген тарткан гәүдәләребез сорау рәвешен ала. Картаябыз, шулаймы? Сорау рәвешен алу, бөгелү, әлхәмдүлилләһ. Гомернең үтүе. Гомер йомгакларын сүтеп, очларын чуалтабыз. Хәтер сандыкларын бикләп, ачкычларын югалтабыз. Әйе, шулай инде эзгәләнә безнең хәлсез җаныбыз. Тигезсез тибә безнең йөрәк. Офыкта нур, кояш байый, җанга да нур кирәк. Ярый инде, кардәшләрем, иман белән бара алсак, тәүбәбездә юындырып, җаныбызны сала алсак. Чөнки менә шушы гомер үткән саен хата, кимчелекләребез була, шулаймы, әлхәмдүлилләһ, хәтерләр дә югала, гомер йомгаклары чуала башлый, шулаймы, әлхәмдүлилләһ, йөрәкләр дөп-дөп-дөп-дөп тибә башлый вакытның үтүе белән. Ярый инде, менә шушы менә кояш байый, нур кирәк барчабызга да. Ярый инде без бара алсак, тәүбәбездә юындырып, Аллаһ каршына җаныбызны сала алсак. Бу инде, җәмәгать, бик мөһим нәрсәләрдән булып тора. Кәсәм ибн Хәбия дигән шагыйрь әйткән: Төннәр һәм иртәләр үтә, яшьләр үсә, картлар бетү хәленә килә, гомерләр үтә, кыямәт якынлаша, гыйбрәт күп, ләкин игътибар юк, ди. Әйе, менә шуңа күрә күп вакытта без шушы үткән вакытка игътибар бирмибез, җәмәгать. Әгәр безнең вакыт акчага сатып алынса, без аның кадерен белер идек. Бушка кәеф сафа коруга гына калдырмас идек. Вакытка игътибарлы булыр идек. Ләкин инде шушы Аллаһ биргән нигъмәтне дөрес үткәрү, дөрес алып бару, Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Әгәр дә дөрес үткәрмәсәгез, ди, дәвам итеп, Иннәл инсана ләфи хуср. Бөтенегез дә һичшиксез, эй кеше, хәсрәттә булырсыз ди. Менә Аллаһ Тәгалә икенче аятында вакытның дөрес үткәрмәү сәбәпле нинди халәткә төшүебезне күрсәтә Аллаһ Тәгалә. Хәсрәткә төшәсез. Русча әйтсәк, убытокта булачаксыз ди. Һәм карасагыз, нәрсә ди? Эй кеше ди. Иннәл инсан, инсан дигән сүз кеше. Кешеләр дими Аллаһ Тәгалә әйтә. Һәрберебезгә мөрәҗәгать итеп әйтә. Эй кардәшем, эй Вәли, эй Гали, эй Хамидулла, син кеше, синең вакытың үтеп бара. Әй, син хәсрәттә буласың, чаксың, һичшиксез. Әгәр дә син, Аллаһ Тәгалә дәвам итеп, әй, юлын күрсәтә. Юлын күрсәтә, әле синең вакытың бар ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Хәсрәткә төшмәгән, әле кояшың баеп кына бара. Әй, син әле котылуга, әй, шушы котылуга чараң бар әле дип Аллаһ Тәгалә безгә кисәтеп нәрсә ди? Әй, берсе иман китергән. Әй, әмәну. Әй, Аллаһ Тәгалә әйтә, иман китерегез ди. Әлбәттә, инде менә шушы иман китерү, әй, чакыру, икенчесе изгелеккә, амилус салихати, изгелеккә кылу, әй, хаклык белән яшәп, хаклыкка өндәү, вә тавасау бис сабр, әй, сабырлык булып, сабырлыкка өндәүгә кайта. Дүрт гамәлне Аллаһ Тәгалә күрсәтә безгә. Шушы хәсрәттә вакытыңны бушка үткәрмичә, шушы дүрт гамәлне үтәсәң, иншалла, син хәсрәттә булмаячаксың кеше. Бик кыска, әлхәмдүлилләһ, ләкин бик тирән мәгънәгә ия булган нәрсә. Менә кардәшләрем, шушы дүрт гамәл, дүрт действиене әлбәттә без кылырга тиеш. Һәм дүрт гамәлнең бер-бер артлы барысын да кылып яшәгән булганда гына мөһимлеген без Аллаһ Тәгалә каршында таныячакбыз. Аллаһның мәңге тере икәнен аңлап, Әл-Хай, Аллаһ Тәгалә Аятул Курсидә дә әйтә, Аллаһ Тәгалә мәңге тере. Ә без бит мәңге тере түгел. Бер нәрсә дә бу дөньяда мәңгелек түгел, галәмдә дә мәңгелек түгел, шулаймы? Ә Аллаһ Тәгаләнең бер үзе генә мәңге тере икәнен аңлаган кеше вакытның да әһәмиятен аңлый, шулаймы? Әлхәмдүлилләһ. Икенчесе, әлбәттә, ул галәмнәрнең дә, ике галәмнең дә хуҗасы икәнен аңлау. Әй, ул хуҗа, бу дөньяга да ул хуҗа, әй, әлхәмдүлилләһ, ахирәткә дә ул хуҗа, вакытка да ул хуҗа, ризыкка да ул хуҗа, малга да ул хуҗа. Менә моны аңлау кирәк, җәмәгать. Һәм инде бөтен нәрсә белә, без дә хәтта аның коллары икәнен аңлап яшәү инде бу безнең өчен мөһим нәрсә була. Икенчесен алып, менә карасак, изге эшләр. Ва амилус салихати дигән сүз изгелек кылу. Ә изгелек кылу өченнән дә бик зур мәгънәдә. Синең, мәсәлән, бала тәрбияләп калдыру шушы вакытыңда, сиңа бирелгән вакытта. Әти-әниңә хөрмәт күрсәтүме, яки нинди дә булса мәчет төзелешендә катнашумы, яки агач утыртумы, гыйлем бирүме, барчасы да Аллаһка иман китергән һәм Аллаһның шушы бөеклеген аңлап изгелек кылып яшәвең, әлхәмдүлилләһ, ул нәрсәне дә булса яхшылыкка үзгәртү булып тора. Изгелек кылу җәмәгать нәрсәне дә булса яхшылыкка үзгәртү. Һәм инде алар барчасы да нәрсә бирәчәк? Җимеш бирәчәк ахирәттә. Синнән соң киләчәк шушы бу дөньядагы вакытыңны кулланып, шушы Аллаһ биргән кыска гына вакытыңны кулланып яшәгәндә дә, әлхәмдүлилләһ, алган шушы җимешләрең, әлхәмдүлилләһ, әлхәмдүлилләһ, шушы гамәлләрең, иншалла, кыямәт көндә сиңа нәтиҗә булып тора. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, әй, кеше үлгәннән соң дә анарга изгелекләре җәрия яки садака кебек агып торачаклар ди. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм бер вакыт сарыгын чалып, корбан чалып, әлхәмдүлилләһ, менә без инде корбаннар чалдык, шулаймы? Корбанын чалып, бер өлешен шуның сарыкның бер өлешен үзләренә калдырып, калганнарын бөтенләй таратып бетерделәр. Изгелек кылдылар. Һәм инде Гайша радиаллаһу анһу әйтә, Я Расулаллаһ, безгә бер нәрсәсе дә калмады, шушы бер кисәк, шушы пәйгамбәр ярата торган җиреннән итен генә, шушы гына калды диде. Әйе. Ә пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, Я Гайшә, ялгышасың, безгә бөтен әйбере калды. Әлхәмдүлилләһ. Шушы бер кисәк иттән башка диде. Яки инде карасак, җәмәгать, шушы изгелек кылу Гайшә дөнья күзлегеннән карады, ә пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм нәрсә күзлегеннән? Ахирәт күзлегеннән карады. Бу дөньяның вакытлыча бирелүе һәм шунда изгелек кылып, аның нәтиҗәсен иншалла ахирәттә татаячагын пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм безгә күрсәтеп бирде. Һәм инде җәмәгать өченчесе шушы Гаср сүрәсендә ва тавасау бил хакки яки хаклык белән яшәп, хаклыкка өндәү кешеләрне. Әлхәмдүлилләһ, беләбез инде, әлбәттә, хаклыкны бөтенебез яратабыз. Әлбәттә, шушы хак сүзләр ул Аллаһның сүзе. Үзең шушы Аллаһ сүзе белән яшәп, шушы бирелгән вакытта, шуның белән гамәл кылып, әлхәмдүлилләһ, хаклыкка кешеләрне дә өндәү булып тора. Һәм дүртенчесе җәмәгать, шушыларны эшләгән вакытта иман белән изгелекләр кылганда вә тәвасау бис-сабр яки инде ул сабырлык. Бездән, әйе, Аллаһ Тәгалә тели сабыр булуыбызны. Шуңа күрә әйтәсем килә, әлхәмдүлилләһ, менә шушы дүрт гамәлне вакытың чикләнгән вакытта да Аллаһ Тәгалә, шушы кояшың баеп барган вакытта да, гомерең үткән вакытта да син шушы гамәлләрне кылып калырга Аллаһ Тәгалә чакыра. Һәм ахырдан Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Ва тавасау яки тавасау васа сүзеннән килеп чыккан, әйе. Бу сүз васият сүзеннән килеп чыккан. Яки инде кешелек тормышында менә Аллаһ кайчан куллана васиятне кеше? Куллана тормышының ахырында. Иң мөһим вакытында, иң мөһим сүзләр белән куллана. Мисал өчен, әгәр дә әтиең синең урын өстендә ахыргы вакыты җитеп килгәндә, кояшы баеган вакытта чакырып, улым бар әле, бакча казы әле яки идәннәрне ю әле дими бит, шулаймы? Ә? Нәрсә ди? Улым, әниеңне кара ди, әниеңне игътибар бир, мин инде китәм бу дөньядан дип, бик мөһим сүзләр әйтә. Һәм менә шушы Гаср сүрәсе дә ул безгә васият шикелле. Әй, васият. Әт-Табаранидан килә, Убайдулла ибн Хафс әйтте ди, кайчан ике сәхабә бер-берсе белән очрашкач, хәл әхвәлләрен сорашалар иде. Аннары аерылганчы бер-берсенә Гаср сүрәсен укыйлар иде һәм аннан соң гына аерылышалар иде. Бер-берсенә Гаср сүрәсен укып китә торган булганнар. Һәм инде Гаср сүрәсе, әлбәттә, кыска, ләкин тирән мәгънә дидем, һәм инде ул васият шикелле. Васият. Кеше гомерең үтеп бара. Ант итәм вакыт белән. Гомерең үтеп бара кеше. Игътибарлы бул, кояшың байый. Син инде шушы күбрәк Аллаһка иман китереп, изгелекләр кылып, хаклык белән, сабырлык белән яшәргә һәм кешеләрне шунарга өндәргә дип, инде чакыр дип, нәрсә эшли? Аллаһ Тәгалә безгә васият итә. Шуңа күрә дә сәхабәләр бер-берсе белән очрашкачтын да бер-берсенә Гаср сүрәсе укый торган булганнар. Инде җәмәгать хәтбәмне ахырына якынлашып әйтәсем килә. Шундый сүзләр бар, кабер каберләргә элекке вакытта бабайларыбыз язып калдыра торган булган. Һәм инде бер кабер ташына шундый мөһим сүзләр язып куелган: Эй, кабер янында басып торучы! Факкир анил әмри, яки фикер йөрт минем сүзләрем турында. Кичә мин синең төсле идем, иртәгә син булырсың минем төсле, ди. Чыннан да, менә әгәр дә карасак, кабер әһелләре, әлбәттә, аларны ишетмибез без. Ләкин вакытыгыз үтеп бара. Мин инде кабердә, әле син монда, дөньяда. Әйе. Мин кичә синең төсле идем. Әйе. Бу иртәгә син минем төсле булырсың, ди. Әйе, кисәтә. Һәм инде менә шушы җәмәгать тагын бер кат чакырасым килә. Шушы вакытның мөһимлегенә, вакытның үтеп баруына һәм инде шушы Аллаһ Тәгалә каршында аңнап, әй, көн саен моны тоеп, хисләрең белән, йөрәгең белән, фикерләрең белән, әй, вакытның үтеп бара. Менә әле кайчан гына без үзебез бала чагалар шикелле чабып йөргән чаклар бар иде. Әй, инде ха 50-гә якынлашып киләбез, әлхәмдүлилләһ. Вакытның ничек үткәнен дә сизмәдек, әлхәмдүлилләһ. Инде безнең әтиләр картаеп, инде ахирәткә киттеләр, әлхәмдүлилләһ. Безнең бабайлар әллә кайчан инде ахирәткә киттеләр, әйе, әлхәмдүлилләһ. Без инде мәҗлесләргә барсак инде, менә элекке вакытта әбием дога кыла иде. Бик озак-озак, ник инде әби шулай озак-озак дога кыласың дигәчтен, Улым, менә бу дөньядан киткән инде әтиләрем бар, бабайларым бар, әбиләрем бар дип, аларны күршеләрем, дусларым, ахирәтләрем бар дип, аларга дога кыла иде. Ә инде бүген карасаң, чыннан да теге исән кешеләр безнең дә списокның бу ягына күчеп беттеләр. Әйе, без дә шулай бик озак аларның рухларын искә алып дога кылабыз. Әлхәмдүлилләһ, әти-әниләребезгә, мөэмин-мөэминә булган туганнарыбызга дога кылабыз. Чөнки инде җәмәгать аларның вакытлары үтте. Безнеке дә үтеп бара, җәмәгать. Шуңа күрә инде вакыт мөһим нәрсә. Әлхәмдүлилләһ, әгәр дә сезгә көн саен иртә белән торганда да берәр җирегез авыртса, ул вакыт сезне кисәтә. Әгәр дә берәр җирегездә, әйе, берәр нәрсә булса, ул вакыт кисәтә. Йөрәгегез авыртса да, тешегез сызласа да, ул вакыт кисәтә сезне, җәмәгать. Аллаһның вакыты. Шуңа күрә вакытыгызны исраф итмичә, изге гамәлләр кылып яшәргә Раббым Аллаһ Тәгалә үзе насыйп итсә иде. Амин. Сөекле мөселман кардәшем, бүген ялгызың калып үткән вакытың, үзеңнән чыккан сүзләр һәм эшләр хакында уйланып, үзеңә хисап кылдыңмы? Бүген изгелекләреңне санаган кебек начарлыкларыңны санарга теләдеңме? Бүген башкалар каршында мактанырга яраткан изгелекләрең хакында уйландыңмы? Баксаң, күбесе дә рия, мактану, үз-үзеңне канәгатьләндерү кебек. Әйе. Бу хәлләргә карап ничек сабыр итәсең? Йөргән юлың макрух һәм куркыныч эшләр белән капланган. Бу кадәр авыр йөкләрне күтәреп Аллаһ каршына ничек килерсең? Һәм Аллаһ Тәгалә дә Коръәндә әйтә, Хашр сүрәсендә: "Эй иман китерүчеләр, Аллаһка тәкъва булыгыз. Һәркем үзенең иртәгесе көнендә Раббысы очрашуга нәрсә әзерләгәнен карасын ди. Раббысы белән иртәгә нәрсә әзерләгәнен карасын ди. Аллаһка тәкъва булыгыз. Аллаһ кылган эшләрегездән хәбәрдәрдер. Аллаһны онытучылар кебек булмагыз. Аллаһ аларга үзләрен оныттырды. Алар бозыклар һәм хәсрәттә дип Хашр сүрәсенең 18-19 аятында әйтә. Һәм Гомәр ибн Хаттаб та әйтеп калдырды: "Хисап кылыгыз үзегезгә, хәтта сезне хисап кылганчыга кадәр" дип. Иншалла. Инде Раббым Аллаһ Тәгалә барчабызга да шушы тормышта, иманда, тәүфикта, сабырлыкта яшәргә Раббым насыйп әйләсә. Амин. Баракаллаһу лана ва лакум фил Куръан азим ва нафа'на ва iyyakum бил аяти ва зикрил хаким. Иннаху хуал гафурур рахим, аль-джавадул карим, аль-галиюл азим, сами'уд дуа.